ханымнарны блогер Тәмле табын хуҗасы Раилә ханым Ахунова җыйды. Табын күрке ризык диләр. Менә бу өстәлдә бу чарага килгән хатын-кызлар алып килгән ризыклар. Бәлешләр, коймак, чәк-чәк, бавырсак, нәрсә генә юк, өчпочмак. Сез кайсы яктан? Туймазыдан, Башкортостан. Туймазыдан. Мин Балык бистәсеннән, үзем Казанда торам хәзер. Лаеш районы Хәерби авылыннан. Казан. Лаеш районы Хәерби авылыннан. Биектау районыннан Казанда торам. Балык бистәсеннән Казанда торам. Азнакай. Сез барыгыз да инде тәмле ризыклар әзерләүче аш-су осталары. Минеке менә урама. Субханалла, машалла. Э, күптәннән пешерәсезме? Юк, әле күптән түгел генә. Менә шушы Раилә, мин инде курктым башта. Менә Раилә булдырасыз, эшләгез, кызлар, дип, менә шуннан эшли башладым инде. Әкертен-әкертен генә, әлхәмдүлилләһи биргәненә шөкер, кечкенә-кечкенә адымнар белән әкертен-әкертен генә барам. Менә без халыкка хезмәт итүче э, аш-су осталары. Күбебез заказга эшли. Татар халкына, халкына туй мәҗлесләренә, никах мәҗлесләренә чәк-чәк, казлар эшлибез, икмәкләр пешерәбез. Мин шуларны берләштерергә күптәнге хыялым иде. Шушы өстәл хуҗабикәләре белән дә танышасым килә. Сез кайсы яктан, кызлар? Казаннан. Исемегез? Исемем Гөлнара була. Балтачтан, Раилә булам. Балтачтан, Рәзинә. Яшел Үзән, Алия. Яшел Үзәннән Гөлчәчәк. Лениногорский, Эльмира. Сарманнан Светлана. Казлар әзерлибез. Әйе, матур итеп бизәп, казылыклар, әйе. Хәзер кире әйләнеп кайта башлады инде Шулай, казлар, шулай. иттән генә тутырып ат казылары. Кеше барыбер теге табигый, натуральный Әйе. ризыкка өстенлек бирә, горячий ашауларга. Ә өстәл матурларга инде тегенди мондый яңалыклар күп кирәк инде. Чәчәкләрне дә шулай ук бавырсак тагын элеккеге үзебезнең ризыкларны да сорыйлар. Кисадильялар, яңа төрле брускетталар, яңа төрле кабымлыклар бөтен әйбердә. Чәкчәгебезне хәзер таныйлар бөтен илләрдә дә. Әйе. Ә бәлешне халыкара югарылыкка чыгарырга кирәк дип саныйсызмы? Бәлеш чәкчәк белән бер рәттә бара дип уйлыйм мин аны. Өчпочмак, бәлешләр, безнең өлешләр, кыстыбыйлар, шулай ук Мәскәүләргә хәтле алып китәләр. Күбесе беләдер дип уйлыйм бәлешне дә. Алай бирсә, бәлешебез дә чәкчәк кебек дан таралачак алла бирсә. Изгелегендә юк, кадерен белми моның. Сөеп, сөеп яшәүләре бәхетнең үзе икән.